الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli Hızır Tıbı tamaşaçıları, efirde İmamdan Sıдиқ тапшыруы. İnşa elhamdülillah sizden kelip erişкен sıraуларға имамларыбыз, ұстазларыбыз белән жауап таба торган тапшыру. Пәйгамбәрбез инде әлбәттә һәр вакыт безгә гыйлем алырга кушкан, насихатларын әйтеп калдырган. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә дә бик күп җирдә гыйлем әһелләренең инде өстенлекләре турында әйтеп үтә. Шуңа күрә инде үзебезнең динебез турында без өйрәнергә һәр вакытта кызыксынучан булырга тиешбез. Без дә шушы өлкәдә сезгә азмы күпме файда китерсәк, нур өстенә нур булыр иде. Инде рөхсәт итсәгез, бүгенге тапшыруга күчербез. Бүген бездә кунакта безнең яраткан кунагыбыз, әле Рамазан мәчетенең имам-хатибы, ләкин беренче чакта безнең яраткан кунагыбыз дип әйтим мин аны, Султан хәзрәт Мурадимов. Султан хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Безне шулай хөрмәтләгән өчен, яраткан өчен Аллаһ Тәгалә сезне яратсын, хөрмәтләсен иншалла. Амин, шулай булсын. Чыннан да инде хәзрәт, әлхәмдүлилләh, менә сезнең кебек хәзрәтләребез булганда һәм шулай безнең сүзне менә тыңлап, монда килеп безгә һәм инде үзебезнең тамашачыларыбызга гыйлемнәрегез белән уртаклашканда иншалла менә нур өстенә нур булып торыр иде һәр вакытта да. Чөнки без дә сездән гыйлем алабыз һәм без сезгә гыйлемегезне таратырга, закатыгызны бирергә дип әйтик, шулай ук бер сәбәпче булсак иде, безгә дә аның өчен савап язылса иде иншалла. Чөнки бик безнең гөнаһларыбыз безгә, бөтенебезгә дә инде ярлыклаулар кирәк, күп саваплар кирәк. Шуңа күрә бүген дә без сезнең белән тәүбә турында сөйләшеп үтәрбез иншалла. Инде беренче гади сорау, нәрсә ул тәүбә? Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аның без беләбез бик күп хадисләрен һәм үзенең тормышыннан Аллаһ Тәгалә бик күп җирләрдә безгә кайбер җирдә бәлки хәтта буйрадыр, кайбер җирдә ул безгә насихат әйтәдер, тәүбә кылыгыз дип. Шуңа күрә инде динебез тәүбә турында нәрсә дип әйтә? Бик әһәмиятле сорау, бик кирәкле. Шушы сорауга турыдан-туры Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның хадисе белән җавап биреп була. Пәйгамбәрбез әйтә: "Ат-тәүбә хия надам." Тәүбә ул үкенү. Әгәр дә син хаталандың икән, хата җибәрдең, гөнаһлы эш эшләдең, Аллаһ Тәгалә яратмаган, Аллаһ Тәгаләдән ярагайта торган гамәл гыйбадәт дип әйтик инде, мәсәлән, гыйбадәт дип әйткәндә, мәсәлән, әгәр дә гыйбадәт дип үтисен, әмма ләкин хаталы килеш, син кимчелекле килеш ясадың, мәсәлән, шуның белән Аллаһ Тәгаләдән ярагаясың икән, мәсәлән, рия белән яки инде башка бер сәбәп белән, иң әүвәл шул ук мизгелдә үкенеп, тәүбә итеп, Аллаһ Тәгаләдән истигъфар кылырга. Безнең бит бар белеп һәм белмичә эшләнгән гөнаһлар. Хәтта гомумән әгәр дә карасак, хатасыз кеше юк. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисе дә, сахих хадисе, аның турында әйтә: "Куллу ибн Адам ал-хатта ва хайру хатта ат-тawwabin." Ау кама кала. Пәйгамбәрбез әйтә, һәрбер адәм баласы, һәрбер кеше, һәрберебез таныйбызмы юкмы, беләбезме юкмы аны, әмма дә ләкин Пәйгамбәрбез әйтә, һәрберебез хаталанабыз. Хәтта изге юлда булдык дип, изгелектә, игелектә яшибез дип әйткән кешедә, бәлки аңламаган килеш, бәлки гыйлеме җитмәгән килеш, яки инде хаталанып, гафләттә булган килеш, ул бик күп әле белмәгән хаталарны җибәрә. Һәм ва хайру хатта, һәм хаталанган, гөнаһка кергән, хаталанып абынган кешеләр арасында, адәми балалар арасында иң хәерлесе, иң яхшысы ул тәүбә итүчеләр. Тәүбәдә булучылар. Андый кешеләрне дә күргәнем бар бит инде. Мәсәлән, абыстайлар арасында бик еш бер ара шундый таралган: "Хәзрәт, минем гөнаһ юк бит. Менә мәчеткә йөрүчеләр ала, менә гөнаһ эшлиләр, ә мин җөрмим, чөнки минем гөнаһлары юк" дип әйтүчеләр дә бар. Һәм шул ук мизгелдә ул кеше белән әңгәмәгә кереп,
гафу итегез, сез кем булып эшләдегез, менә пенсиягә чыктыгыз, хөрмәтле кеше, Аллаһка шөкер, менә бит инде Аллаһка шөкер шулай теге гөнаһсыз яшәгәч әйбәт инде, менә аның турында сораша, иң сагында шундый нәтиҗәгә киләбез. Ул теге гөнаһны эшләү генә түгел, ул гөнаһны эшләде, хәтта гөнаһ икәнлегендә гафләт йокысында булуы сәбәбендә, җаһилият халәтендә, ягъни гыйлеме җитмәү сәбәбендә, хәтта үзе шунда абынып гөнаһка кергән икәнлеген белмичә яши икәнлегендә ачыклана, һәм инде ай хәзрәт карал өченнән да күп гөнаһлар эшлибез икән, һәм инде иң әүвәл ул мәсәлән Адәм алейһиссаламның мисалын карасак, Адәм алейһиссаламда ул хаталанды. Иң әүвәл ул үзенең хатасын, үзенең гөнаһын, үзенең абынуны кабул итте. Әйе, шуннан да мин хаталандым. Раббана заламна анфусана иллам тагфир лана ланакунанна ин лам тагфир лана. Әгәр дә син, я Раббым, Аллаһ Тәгалә, без хаталандык, абындык, гөнаһлы эшкә кирдек. Әгәр дә син безне гафу итмәсәң, ланакунанна минал хасирин. Без бер кашанда бәхеткә ирешә алмабыз. Чөнки бәхетнең ике өлеше бар. Бар матди тән ягындан бәхет, һәм рухи бәхет булмаса, ул бушлык килеп чыга. Кешенең мөкәммәл дәрәҗәдә бәхеткә ирешә алмый, һәм мәңгелек бәхетсезлеккә ирешә. Шунда ук Адәм алейһиссалам гөнаһын күрә, таба, тәүбә итә, ул үкенә, һәм Аллаһ Тәгаләнең тәүбә итеп, Аллаһ Тәгаләнең гафу итә. Әлхәмдүлилләх. Аллаһка шөкер. Хәтта шушы мәсьәләдә әйтәсем килә, күп кешеләр хатасыз яшим дип, яки инде белмим ничек хәзрәтнең теленнән, авызыннан шундый сүзне ишетергә бик бәлки сәеррәктер, әмма ләкин гөнаһның да аның яхшы ягы бар. Нәрсә белән? Кай вакыт кеше абынып, хаталанып тукта әле. Мин бит хаталандым. Я Раббым, я Рабби, гафу ит мине. Кешенең тәкәбберлеге кими, югала, һәм үз өстеннән эшләп, ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю юлында була. Кай вакыт кеше, мәсәлән, хатасыз яши дип уйлый, һәм әкрен тәкәбберлеге арта. Мәсәлән, Имам Ал-Газали бик матур мисал хадисне китерә. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадис китерә. Бер кабиләдә, Яһуди кабиләдә бер изге бәндә була. Ул бәндә турында күбесе ишеткән була. Аның изгелекләре, гыйбадәтләре төне буе намазларда, көне буе уразаларда уздырып, әкрен бер ара хәтта Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге күренә башлый. Ул бәндән өссе җирләрдә яши торган була. Кая гына барса да аның өстеннән күләгә бирә торган болыт җибәрде Аллаһ Тәгалә. Кешеләр шушы хәләтне күргәч, ай-һай, каралы, субханалла, бу бик изге бәндә дип, аны әкрен генә алкышлый башладылар. Алкышлый дип инде мактый башладылар. Тамчы артыннан тамчы күңеленә тәкәбберлек ширен керттеләр. Аның үзенә дә ошап китте. Хөрмәтлеләр, бүләк бирәләр, күчтәнәшләр китерәләр, хөрмәт күрсәтеп, теге баш ияләр анарга. Һәм анарга шушы хәләт ахшый башлады. Күңеленә хуш килде. Барынны әкертен күтәрә башлады. Үзе дә сизмәс хәлдә калды. Әйтәләр бит менә баканы суга, теге капкайнар суга куйсаң, шул мизгелдә сикереп, ул үзен коткара. Әгәр дә син әкертен аны теге җылыта башласаң, ой, каралы рәхәт бу дип иң сагында тере килеш шунда пешеп чыга. Ул бака. Менә кешенең дә теге гөнаһысын белән адым артыннан адым, әкертен кичкенә гөнаһларның хәтта афәте шунда дип әйтәләр. Зур гөнаһ ул күренә һәм кешенең үкенү барлыкка килә. Әмма дә ләкин кичкенә гөнаһлар, исрафлар, аннар мәсәлән, буш сүзләр, әкрен килә башлый, җыела башлый, һәм иң сагында алар зур гөнаһтан да зуррак афәт китергә мөмкин.
Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә әйтә, иң кимендә, хәтта риваяттә килә, бер мәҗлестә була торып, Пәйгамбәрбез 70 мәртәбә белән истигъфар кылды. Һәм Абдулла ибн Умар хадисендә шулай ук инде искә ала, Пәйгамбәрбез көненә иң кимендә 100 мәртәбә белән истигъфар әйтә торган була. Хәтта бүтән гөнаһлары алдан ук гафу ителгән. Аллаһ Тәгалә мукаммал шәхесе, Пәйгамбәр безгә кудват булган, бәхетле тормышның мисалы булган Пәйгамбәрбез һәр көнне иң кимендә 70 мәртәбә белән, башка риваяттә 100 мәртәбә белән астагфируллаһ ва атубу илейк. Я Раббым, гафу итенәм, белеп һәм белмичә эшләгән гөнаһларымны, хаталарымны гафу ит. Мин синең алдында шушы гөнаһлардан арынуын сорыйм дип Пәйгамбәрбез Аллаһ Тәгаләгә ялвара иде. Һәм шушы хадистә булган шәхес турында искә алабыз. Ул матур гына яшәгән, гыйбадәттә булган, әкертен шайтан күңеленә тәкәбберлек ширен кертә башлады. Бер ара шул хәтле тәкәбберләнде, үзе дә сизмәс хәлдә борын күтәреп башкаларга истин карый башлады. Һәм авылда, бер юлда ике шәхес бер-берсен очрата. Берсе шушы өстеннән Аллаһ Тәгалә ниғмәт буларак, бүләк буларак бирелгән болыт, күләгә бирә торган болыт белән янәшә барган, Аллаһ Тәгаләнең бер якын бәндәсе дип саналган шәхес борын күтәргән, каршысына иң гөнаһларның гөнаһлысы. Шушы авылда иң гөнаһлы бәндә булып танылган, анарга хәтта бөтенесе җирәнеп карый торган була. Ул тәүбәгә килә. Аллаһ Тәгалә гафу итне. Шу хәтле оят була аның Аллаһ Тәгаләдән. Һәм алар бер-берсенә теге капма каршы юлда барган вакытта гөнаһлы бәндә оялудан кая качырга белмичә күз карашын җиргә биреп оялып, бу изге бәндә, Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе бит. Ничек инде мин аның күзенә күреним дип ояттан кая качырга белмичә, җир астында төшеп качырлык дәрәҗәдә булган, теге кая качырга белмичә оялып кызарып барган арада каршысына килеп чыга шушы изге бәндә, гөнаһларын эшләмәгән кебек тыелган, изгелектә, игелектә, уразада, тәһәҗҗүдләрдә уздырган бәндә, һәм ул киресенчә башын бора капма каршы ягына. Бу гөнаһлы бәндәгә ничек инде мин карыйм? Бу бигрәк җирәнеш кеше. Бу гөнаһтан башы чыкмаган кеше. Мин анарга ул минем карашка лайыклы кеше түгел дип тәкәбберләнеп башка якка башын бора. Һәм алар янәшә теге бер тигезлектә узган вакытта изге бәндәнең дип саналган бәндәнең өстеннән болыт гөнаһлы бәндәнең өстенә күчә. Һәм аның артыннан Аллаһ Тәгалә күләгәсеннән бу гөнаһта булган, әмма дәркин тәүбәгә килгән бәндә артыннан болыт ияреп китә. Һәм бүтән кешеләр үз күзләре белән күрәләр, бар ачык гөнаһлар, бар яшерен гөнаһлар. Яшерен гөнаһлар, алар куркынычрак та. Мәсәлән, ачык шир бер җирдә тырналган, кан аккан, без күрәбез, каралы монда теге карарга кирәк, врачка күрсәтергә кирәк. Бу бик нитә, үзен бик теге борчый. Көне-төне бу тизрәк чаба кеше. Әммәсен эштәге булган шир. Кай вакыт менә рак авырту белән авырткан кешеләр әйтәләр, хәзер бер нәрсә дә булмаган, сау сәламәт килеш шауып җиргән спортсмен, эшмәгән, тартмаган, кинәт кенә 30 яшында сезнең шундый степень анда теге госпитализация теге түгел, менә эшли торган кешеләрне уздыралар бит, теге плановый елга бер мәртәбә белән яки берничә елга бер мәртәбә белән. Шунда узганда карале, менә монда анализ сезнең бераз теге начаррак, әйдәгез тагын яхшырак карый килер, рас килеп чыга. Эштә аның бик куркыныч авырту барлыкка килде икән, һәм 1-2 айда хәтта ахиратка китеп бара. Ни өчен тиз? Ни өчен шулай тиз хәлдә китеп бара? Чөнки ул шир күренмәгән килеш кеше вакытында ул ширдән арына алмаган. Ни өчен арына алмаган? Ул аның барлыгын да белмәгән. Менә гөнаһлардан шулай шушы афаты бар. Гөнаһ та ул бер шир кебек. Бар
ачык рәвештә булган гөнаһлар. Ул кешеләр алдында билгеле булган гөнаһлар. Бар яшерен гөнаһлар. Нинди яшерен гөнаһлар? Тәкәбберлек, минлек, гайбәт, яки инде башка шундырак кешене рухи яктан бетерә торган гөнаһлар. Көнчелек мәсәлән. Көнчелек, мәсәлән, үпкәләү, ул да гөнаһ. Хәтта Пәйгамбәрбез әйтә, әгәр дә эшкеннән артык сез берәр кешегә карата үпкәне саклый торган булсагыз, хәтта хадисләрнең берсендә мүбәрәк кишеләрдә Аллаһ Тәгалә алдында дугалар, теләкләр бик кыйммәтле, кадерле булган кишеләрдә теләгән теләкләргә кабул булуына пәрдә булыр. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы үпкәне саклау сәбәбендә Аллаһ Тәгалә аның дуасын кабул итмәс. Ни өчен? Чөнки ул яшерен гөнаһ эшләгән. Ул эшендә шушы каралык, шушы нәфрәтне саклап калган. Һәм башка бер хадисендә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә бит, әгәр дә эшкеннән артык сез башка кешегә карата үпкәне сакласагыз, һәм инде ул кеше зур гөнаһ эшләр, хәтта фәрештәләр аны ләгънәт кылырга мөмкин. Аллаһ сакласын. Ул бик күп таралган. Әле күптән түгел мәҗлестә булдым. Шакырдылар. Теге кешеләрнең хәтта шушы рухи ширләр булуы сәбәбендә, яшерен гөнаһлар булуы сәбәбендә икесе дә намаз укый. Бер туган апалы сеңелле шакырдылар мәҗлескә, хәзрәт, безнең мәҗлеснең сәбәбе инде менә шөкер итү инде Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһка шөкер дип. Әмма дә ләкин менә шушы вәгазьне сөйли алмассыз микән? Сөйли башладым да, ул апаннар бер-берсенә карыйлар. Сез хәзрәт безгә сөйләсәгез ахыры, менә без инде менә берничә ел сөйләшмибез. Бер туган апалар, Аллаһка шөкер, бер ата-анадан туганнар, Аллаһка шөкер, матур гына яшәгәннәр, нәрсәдер кемдер кемгәдер авыррак сүз әйткән, яшьрәге тегесе баштан гафу итенсен дип әйтә. Ни өчен? Чөнки ул башлады. Аллаһысы, апасы, син кечерәгрәк, яшьрәк, икесенә дә 80-дән узган инде, икесе дә улы яшендә. Син миннән яшьрәк, син беренче адым ясарга тиешсең дип, бер-берсенә сүз бирмичә, юл бирмичә, бер-берсенә үпкәләп, шулай рәнҗеш хәлендә яшиләр. Үзләрен дә теге инде шир ягындан да алар хәтта афәткә керәләр. Менә теге үзләрен бу дөньяда да һәм ахирәттә дә газапка кертә башлыйлар. Аллаһ сакласын. Менә гөнаһларның бер шундый ягы бар. Әгәр дә кешенең эшендә берәр гөнаһ табылды икән, менә эшендә ул үз өстендән эшләргә тиеш. Пәйгамбәрбез әйтә бит, шин хакыйкый бәхетле кеше кем? Башка кешеләрдә гөнаһларны эзләгән түгел. Иң әүвәл үзеңдә үзенең хаталарын, гөнаһларын кабул итеп, үзенең гөнаһларын, хаталарын күреп, үзгәртү юлында бөтен вакытын, бөтен мөмкинчелеген кешен шунда куеп, башкаларның хаталарын эзләргә вакыты калмаган кеше. Шин хакыйкый бәхетле кеше шул. Әле сездән шуны сорамакчы идем, менә Пәйгамбәрбез заманында саллаллаһу алейхи ва саллям инде сахабаларыбыз килеп, ай Расул, без мунафиклар исемлегендә юкмы? Без менә күңелебездә нәрсә икәнлеген белмибез, бәлки без мунафиктыр, чөнки ул яшерен дип әйтәләр иде бит инде. Куркалар иде үзләре өчен. Һәм менә сез инде гөнаһлар бигрәк тә эштәгеләре бәлки кеше өчен барлыкка килгән көнендә үк, вакытында үк билгеле булмаска мөмкин. Ләкин үсә һәм үскәч инде кеше аны бәлки туя башлагач соң буларга мөмкин. Шуңа күрә шушы эшке гөнаһларны бәйтик инде, тышкы гөнаһлардан беребез дә әлбәттә теге пак түгел, алар инде барлыкка килергә мөмкиннәр, ләкин үсеп китмәсен өчен, менә сез сөйләгән вакыйгадагы кебек кешегә әйләнмәсен өчен, бәлки аның бардыр инде бүген көндә үк менә кеше эшли торган практикалар, теге зикрләр кылып тору, гел тәүбә кылып тору, яки тагын нәрсә, ягъни менә шушы әйбернең үсмәсе өчен. Теге кеше бит, миндә юк күңел чистеге, күңел чиста бугай дип кенә йөреп булмый.
Кызыклы бер яктан караганда, ләкин бит профилактика дип әйтегез, нәрсә бит әйттегез, диспансеризация теге вакытында билгеле була дип. Инде шул вакытта билгеле булганчы, бәлки теге алдан профилактикасын күреп торгадыр бу әйберләрне. Беләсезме, үзеңә игътибар итәргә, Аллаһ Тәгаләдән сорарга беренчедән. Я Раббым, хаталарымны матур гына шулай мөкәммәл дәрәҗәдә хаталардан, гынахлардан арынсан иде дип Аллаһ Тәгалә бит күрсәтә. Бер вакыйга була, бер хәзрәт янына шәкерте килә. Ул инде теге бик диндар, бик бөтен яктан йомшак, шундый матур гына сөйли торган, әкертен генә кешеләр белән конфликтка керми торган. Шулай озак вакыт шулай җиргәч, ул килә хәзрәт, менә Аллаһка шөкер, инде берничә ел әрләшкән юк, үпкәләгән юк, менә намазлар укыйм, тәсбихләр тартам Аллаһка шөкер. Мин Аллаһка шөкер шайтанны җиңдем ахырысы ди. Нәфесемне дә тәрбияләдем бит, Аллаһка шөкер ди. Хәзрәт елмаеп җибәрде. Ха ди. Шулаймы ди? Шулай хәзрәт, менә шулай ахыры. Эй, Аллаһка шөкер ди. Хәзрәтнең әле яңа ясаган чәй булган иде. Кул астында. Шушы чәйнең алдында йөзенә кинәт кенә көтелмәгән вакытта аппак күлмәкләрен пычратып, чәйен шунарга соптырды дип әйтим инде, теге ыргытып. Бу шәкерт кычкырып җибәрде. Хәзрәт теге чәй Аллаһка шөкер кайнар булмагандыр инде. Теге тесе турында гына килә ул риваяттә. Хәзрәт нәрсә эшлисен? Бу яңа күлмәк бит инде яңа. Син нәрсә акыллы дип уйлаган идем, менә китте менә шәкертнән. Хәзрәт елмаеп җибәрде. Эй, шәкертем ди. Тәрбияләмәгәнсең син аны. Җиңмәгәнсең син аны. Йоклап гына китте ул синең, йоклап гына китте. Уяттым мин аны, уяттым ди. Бар, тәүбә ит, бар ди. Аллаһ Тәгаләдән гафу итен. Күп очракта кешенең эчке барлыгын, халәтен күрсәтә төрле вакыйгалар. Берәсе килде, мәсәлән, машина белән сине теге, син урынына килеп басты. Яки инде сине кистереп куйды, яки сиңа килеп бәрелде, Аллаһ сакласын. Яки инде төн уртасында бер ремонт ясый башлады. Шатыр, патыр, сиңа йокларга бирми. Нишләрсең микән? Нишләрсең микән? Кеше белән кыйнашырга барырсың микән? Яки инде киресенчә син тукта әле, бер нәрсә булгандыр, булышыйм әле, ярдәм итим әле дип. Яки инде шушы теге матурлык белән үзеңнең иманыңа зыян китермичә, шушы халәттән чыгып, үзеңне теге башка яктан күреп, кимчелекләреңне билгеләп куярга кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә бик матур аят бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез ди бер-берегездә, хатын белән ир турында Аллаһ Тәгалә әйтә, бер-берегездә булган кимчелекләргә күз йомсагыз, шушы кимчелекләр артыннан хайратын кәсиран, бик күп яхшы уңайлы якларны табырсыз дип килә. Бер гаилә, әби белән бабай матур гына яшиләр, бөтен сәйбәт. Бабай Аллаһка шөкер олыгайган көнне намазга басты, җомгаларга, мәчеткә, авылга, мәчеткә йөри башлады. Матур гына, тату гына яши торган гаилә, һәр җомга сайын тавыш, ызгыш чыга, кыйнашмыйлар гына. Теге шундый теге кыйнашу дәрәҗәгә килеп җитәләр дә, бабай тизрәк мәчеткә, намазга, гыйбадәткә тая. Балалар моны сизә башлыйлар. Бер ара җомга көн алдыннан балалар төрле шәһәрләрдән килеп, әби белән бабайны утырттылар, ике якка, нәрсә эшлисез? Менә матур гына яшәдегез бит, инде тәрбияләдегез, үстердегез, Аллаһка шөкер. Менә син инде бабай Аллаһка шөкер намазга бастың. Әни дә безнең намазда, Аллаһка шөкер. Нәрсә сезгә җитми, нәрсә әрләшәсез? Юк бар сәбәбендә. Бабай елмаеп җибәрде, ярый, җомга көн хөрмәтенә сиремне ачам ди. Картайган көнне намазга бастым бит ди, Аллаһка шөкер. Сөйнеп Аллаһ Тәгаләгә якынаю юлына бастым. Әмма дә ләкин картаю сәбәбендә яшь вакытында эшләгән бөтен гынахларны белеп бетермим, онытып бетердем бит ди. Гынахлар да бик күп булды. Кайсы тәүбә ителгән, кайсы тәүбә ителмәгән белмим ди. Әнигезнең зихене әйбәт бит. Аллаһка шөкер булган бу. Мин ди киләм дә иртүк җомга көн намазга барыр алдыннан берәр вакытта теге бәйләнәм. Менә нишләп монда җыештырылмаган дип, яки нишләп бу савыт сабаны яхшы җумагансың дип. Һәм бик вакыт шунда бәйләнә башлам, юк бар сәбәбендә. Әнигез кызып киткәч, бөтен яшьлек вакытында булган гынахларымны, хаталарымны искә ала башлый.
Мин тыңлыйм, мен син өчен тәүбә иттем, Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен сорадым. Менә син өчен гафу сорамадым икән. Тизрәк онытканчы мәчеткә таям, тәүбә итәргә ди. Һәм шуннан да Пәйгамбәребезнең алейһиссалату вассаламның бар бик күп хадислар һәм шунда үрнәк дуалар арасында Сәйидул истигъфар. Бөтен тәүбәләренең патшасы дип әйтерлек дәрәҗәдә бик матур бер дуа. Һәм анда кеше тулысынча бөтен гөнаһларны я Раббым гафу ит дип әйтсәң дә була. Әмма ләкин анда менә нәк шушы гөнаһ өчен аеручан я Раббым тәүбә сорыйм, гафу ит мине. Ул гөнаһны гафу итеп, ул гөнаһның әсәрен әше хәсрәт белән бәйле булган җимешләрендә Алла шушы җимешләрнең әше хәсрәтеннән газабыннан да безне чистарт, пакла дип индәгән кебек, шулай итеп бабайның ысулы булды. Аллаһка шөкер, тәүбәдә, Аллаһ Тәгалә каршында паклану юлында. Әлбәттә, гөнаһлар бер матур бер хадис бар. Ул хадисне кайбер кешеләргә сөйләгән вакытта кешеләр аптырап китәләр, хәзрәт, алай әйтергә ярыймысын дип. Ул минем сүзем түгел, Пәйгамбәребезнең хадисе шулай дип яңгырый. Лаула тузнибун ла ахлактукум ва ла халактул халка яғсын ва ятубун. Ул хадисны яртысын гына укысаң, кешеләр шулай бады, китте бит алайса дип. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хадисендә әйтә: әгәр дә сез хаталанмасагыз, хаталанып гөнаһка кирмәсәгез, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла халактукум", мин сезне һәлак итәр идем ди. Әмма ләкин нукта юк. Этер. Вала халактул халка, һәм һичшиксез мин шундый барлыкларны яратыр идем ди. Алар хаталансалар да, гөнаһка кирсәләр дә, абынсалар да, үз хаталарын танып, үзгәртү юлында, тәүбә юлында хыйрыслык күрсәтерләр иде ди. Ягъни хатасыз кеше юк. Алдында без башында ук тапшырган башында әйттек. Әмма ләкин шушы хаталанган кешеләр арасында иң хәерләре нинди? Үз хатасын кабул итү. Түбәнсенеп, эй Раббым, мин шундый бәндә инде. Гафу ит мине, я Рабби. Ят синең алдында, я Раббым, гафу ит мине дип диге. Шин күңелдән үкенеп, башка ул гөнаһка кайтмам, бармам. Я Раббым, минем күңелемне шушы гөнаһтан азат итсәң иде. Чөнки гөнаһның бар гамәлеңдә урыны. Һәм бар калбыңдә урыны. Әгәр дә калбыңдан чыгармасан, шушы гөнаһка карата мәхәббәтне, ул вакытта гамәлеңдә ул кат-кат кабатланырга мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам вакытында булган хәл. Бер сахаба, яшь егет, бик мәшһүр хадис, шауып килә Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам янына: "Я Расулулла, дәрес вакыты. Килә, мин ди зина кыласым килә. Зина кыласым килә." Кеше алдында үзен зинашы буларак таныту ул бик зур афат. Кеше алдында мусульман, мөмин, анда авылда кебек, беләсезме, бөтенесе бер-берсен беләләр. Шулай менә карале. Аллаһ тәкъширәйдә шәһәрләрне. Рөхсәт бирми, ягъни соңгы шитенә килеп җитте бу. Башка аның юлы юк. Я Расулулла, бераз гына шушы эшендә булган аның иманы шушы гөнаһтан гына тота. Инде имансыз булса, күптән шушы гөнаһка шумар иде. Килде дә Пәйгамбәребезнең ярдәмен сорый, рөхсәтен сорый. Монда эй улым, ул бит зур гөнаһ, аны менә шундый афаты, мондый афаты. Акыл белән кабул итә алмый. Шушы ширгә килеп җитте. Монда эмоциялар, монда гормон бетте. Колак жабыла, күз ябыла, булды. Я Расулулла рөхсәт бирде. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам акылга түгел, калбенә барып җитә торган сүзләр табырга тиеш. Пәйгамбәребез ничек әйтә? Менә гөнаһ эшләргә телисең, зина кылырга телисең. Син теләр идеңме? Синең әниң белән берәрсе зина кылуын. Ул бит бик
зур афәт, бик зур хурлык. Бу теге зинашы гаиләсеме дип. Ул гаиләгә, якыннарга, күршеләргә, теге ул авылга хәтта хурлык. Ул кеше шул мизгелдә изгой, анарга бөтенсе теге җирәнеп карый торган булалар. Теләр идеңме? Ул әйтә, юк, я Расулулла. Кызың белән берәрсе зина кылып, шушы җирәнеш гамәленең үтәвен һәм гынахка керүен теләр идеңме менә кызыңның? Юк ди, я Расулулла, Аллаһ Тәгалә сакласын. Апаң белән берәрсе шулай ук зина кылуын теләр идеңме? Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам анарга калбенә юл таба. Я Расулулла, юк ди. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, бел. Син, димәк, ул егетнең инде зина кылырга объекты бар, шаткан, яраткан кызы бар, эмоциялары бар, аның гормоннары бар, кызның да бәлким теге, аның шундый бәлким мәхәббәт күзе белән карый ул егеткә. Әмма ләкин никахлашмаганнар, ниндидер сәбәп буенча, һәм Пәйгамбәрбез әйтә, белди, ул менә син зинаны кылырга теләгән кеше дә ул хатын-кыз, кемнеңдер анасы булырга мөмкин. Ул кемнеңдер кызы, кемнеңдер апасы булырга мөмкин. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам аңлатты бит, егетне туктатты. Калбенә кирип, баш миен бераз теге мингерәү халәтеннән чыгарды, акылын барлыкка китерде. Аллаһ ашка уятты гафләт икысыннан. Һәм уң кулын калбенә куя. Пәйгамбәрбез калдырмый. Икенче ягы бар, гынахтан бар әйттек бит. Гамәлдә бар, калбтә урыны. Куя. Аллаһумма таһир калба. Я Раббым, аның йөрәген пакла. Гынахлардан, гынахның афәтеннән, гынахның ырлыкларын алып ат. Ва хассин фарджа. Һәм аның шушы теге эмоцияларга бирелеп, шушы аның теге зинага этәрә торган шушы шәһвәтен, я Раббым, Аллаһ тирә пакла. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам аны калдырмый. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, ва гафир замба. Һәм гафу ит аның гынахысын. Шушы сахаба хадистә килә. Мин кергән идем мукаммал дәрәҗәдә 100% Пәйгамбәрбез рөхсәт итсә дә итмәсә дә инде менә соңгы теге адым буларак килдем ди. Үтәрмем дип чыкканда ул гынахка карата бер нинди мәхәббәт һәм бер нинди хис калмады ди. Ул гынахны бөтенләй эшләмәм иншалла дип тегәл аңлап чыктым ди. Карагыз, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам, беләсез, менә бар наркоманнар. Алар наркотик кулланалар яки мәсәлән эчәләр. Үз-үзенә хуҗа була алмыйлар. Аларның теге ломка дип атыйлар, теге тән тетрәнә, температура күтәрелә, теге организм үзе сораган кебек. Шуңа күрә без кулланабыз дип әйтүчеләр дә бар. Аларны бераз җиргә клиникага җабалар. 1-2 атна, мәсәлән, шушы бөтен ломкалары, бөтен нәрсәләр теге китеп бара. Кеше үз акылына кайта. Акылы ачыла, аңлый бу начар әмәл икәнлеген. Әмма дә ләкин, менә больницадан чыгуга ук, әгәр дә күңелдә шунарга карата әлфәт мәхәббәт дигән халат булса, бәйли торган, шушы гынах белән бәйли торган өлеше булса, ул вакытта ул янәдән кайта. Бар наркодиспансерлар бит инде, шунда яшь вакытта, студент вакытында барадыр ик вәгазьләргә. Вәгазьләргә сөйлисең, алар карыйлар сиңа. Теге сиңа түгел, менә синең аша карыйлар алар. Менә берничә мәртәбә сөйләдек, иң соңында берсе сорау бирсәк ярыймы ди, берсе әйтә. Сезнең аша бер әйбер заказать итсәм буламы ди теге егет. Һәм шунда аңладык, теге ул гынах икәнлеген аңлатуда хикмәт юк, алар бөтенесе беләләр, ул гынах.
ул зур начар әйбер икәнлеген үзләре аңлыйлар. Ул үзләре сиңа күбрәк сөйли алалар. Нинди начарлыклары бар икән ул әйбернең. Әмма дә ләкин мәхәббәт бар. Шунарга карата. Һәм без вәгазьне башкача сөйли башладык. Ул әйбергә карата мәхәббәтне алып батыр өчен. Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәтне артыграк, Аллаһ Тәгаләгә карата сөй-хөрмәт, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның юлыннан бару, аларга карата Аллаһ Тәгаләгә һәм Пәйгамбәребезгә карата аның мәхәббәте артса, димәк, аның калбы гөнаһлардан арына башлый, нур белән тула башлый. Менә тапшыру алдыннан укыган идек хадис. Бер шул гарәбә килә. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам янына һәм әйтә: "Я Расулуллаһ, мин күп гөнаһлар эшләдем. Мин бик күп гөнаһлар эшләдем. Аллаһ Тәгалә мине гафу итер микән?" Пәйгамбәрбез аның күзенә караган һәм әйтте: "Әгәр дә син чын ихластан тәүбә итсәң, Аллаһ Тәгалә гафу итә." Ул шатланып, сөенеп чыгып китте. Бераздан соң янәдән килеп: "Я Расулуллаһ, мин ул гөнаһларны, җирәнеш гамәлләрне кылган вакытта Аллаһ Тәгалә мине күрдеме? Күрдеме?" Пәйгамбәрбез әйтә: "Әйе." Ул шул гарәбе "Аллаһ" дип кычкырып, ялып, әши хәсрәт белән кычкырып, ан юалта һәм үлгән килеш яла. Аллаһ Тәгаләдән ялу сәбәбендә. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә ярата иде. Аллаһ Тәгалә алдында ялды ул. Каралы. Мин бит нинди җирәнеш гамәл кылдым, Аллаһ Тәгалә мине күрде. Һәм галимнәр әйтәләр, әгәр дә кеше мукаммал дәрәҗәдә гөнаһ эшләгән вакытта Аллаһ Тәгалә мине күрә дип онытмаса, Аллаһ Тәгалә күрә икәнлеген белеп торса, ул кеше ул гөнаһны эшләмәс. Я ул Аллаһ Тәгаләне яратмый. Я ул оныта гына. Менә шу шәһәр. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне яраткан кеше булса, аның гөнаһка урын калмый калбында. Һәм Имам Әл-Газали шуны күбрәк истен куя. Сез ди гөнаһтан арынырга теләсәгез, Аллаһ Тәгаләне сорагыз. Калпләрегезне Аллаһ Тәгалә чистартсын, пакландырсын, арындырсын һәм Аллаһ Тәгаләгә карата чиста саф мәхәббәт белән камилләштерсен күңелегезне. Аллаһ Тәгалә бит ярата һәрберебезне. Һәрберебезнең тәүбәбезне Аллаһ Тәгалә көтеп тора. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның хадисе бар бит. Аллаһ Тәгалә һәрберебезне ярата. Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең бәхетле булуын тели. Көннәрдән бер көнне Мәдинә шәһәреннән Пәйгамбәрбез барган вакытта кинәт кенә каты тавыш ишетә. Нәрсәдер яңгыраган, нәрсәдер тавыш килгән. Каян тавыш килгән икәнлеген, нинди тавыш ул? Куркыныч тавыш килеп чыга. Һәм Пәйгамбәребезнең каршысына бер яшь кыз үзенең туган, яңа гына туган сабый нарасы бала белән кулында бара торган була. Шушы тавышны ишеткәч, ул хатын үз баласын күкрәгенә кысып куя. Каян тавыш, каян зыян килергә мөмкин икәнен белмичә, бөтен яктан тырышты капларга баласын. Һәм Пәйгамбәрбез шуны күреп, ул ханымга сорау бирә: "Син берәр начарлык телисеңме балаңа?" Ул әйтә: "Юк, я Расулуллаһ. Хәтта үземне дә курбан итәргә әзермен, балага гына зыян килмәсен өчен." Пәйгамбәрбез елап җибәрә: "Аллаһ Тәгалә синнән дә күбрәк һәрбер бәндәне ярата. Һәрберебезне ярата. Һәрберебезне ярата. Әмма дә ләкин без аны кай вакыт онытабыз. Хәтта тормышта булган килгән төрле сынаулар да Аллаһ Тәгалә кай вакыт киртәләр дә җибәрә безне гөнаһлардан арындырыр өчен, кыямәткә калдырмас өчен, безне пакландырыр өчен. Хәтта хадистә дә килә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә: "Әгәр дә мин мусульман кешенең кулын хәтта бер шәнешке дә зыян китереп авыртыру булса, ул шуның белән гөнаһлардан арыныр иншалла, кифара булыр иншалла. Аның шушы гөнаһны сертер иншалла. Гафу итәргә бер сәбәп булыр иншалла. Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны гафу итсен, күңелләребезне пакландырсын. Аллаһ Тәгаләгә карата чиста саф мәхәббәт белән безнең калпләребезне мул кылсын иншалла. Амин.
Шуннан менә Пәйгамбәрбезнең хадисенә төште. Теге кешенең җәсәдендә бер ит кисәге бар. Әгәр дә ул ит кисәге сәламәт булса, бөтен тәннәр дә сау сәламәт һәм дөреслектә ул теге калып дип әйтелде бит инде. Шуннан да әгәр дә калып менә сез сөйләгән күңелебез чиста булып, калыпларыбыз чиста булса, шуннан да бит кулларыбыз, аякларыбыз сәламәт кенә дигән түгел, алар гынах кылмый, ягъни алар сәламәт менә шушы гынахлардан. Алар сәламәт шушы вакыйгалардан, телләребез афәтләреннән, кул афәтләреннән, аяк афәтләреннән, ягъни хадисне теге ничектер теге туры бер физик яктан гына түгел, менә бөтен яктан карасак, шуннан да бөтен әйбергә күңел, калып беренче чиракта этәрә икәнен күреп торабыз, чөнки шуннан да шулай нәрсәдер шәсе килгәндә күңелдә бит уяна бер нәрсә. Ягъни менә хәзер эшлим әле шул эшне, менә хәзер эшлим әле бу эшне дип. Шуңа күрә инде шуннан да бәлки икенче тапшыруларда әле без күңел турында тагын да сөйләшеп үтәрбез, әлбәттә аңлыйбыз. Күңел турында, бигрәк тә рухыбыз турында безгә бик аз мәгълүмат бирелгән, ләкин шулай да менә бирелгәне белән эш итеп чистарынырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде ни кызганыч хәзрәт, бүген без сезнең белән саубуллашырга мәҗбүрбез, вакытыбыз чыгып килә. Шуңа күрә инде монда килгәнегез өчен, менә шушылай аңлатканыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Рамазан мәчетенең имам хатибы, студиябызның яраткан кунагы Султан хәзрәт Мурадимов иде. Инде Султан хәзрәт кабаттан рәхмәт сезгә, һәм саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле хәзрәт тамашачылары, эфирда Имам Насыйри тапшыруы иде. Инде шуннан да Раббыбыз Аллаһ һәрберебезгә дә күңел чисталыклары бирсә иде, калбул салим, чиста, сәламәт калыплар насыйп итсә иде. Һәм инде әлбәттә якты йөз, хуш исләр белән кубарылып, вассабиқуна сабиқун, яки як әһелләре булып, югары җәннәтләргә ирешергә һәрберебезгә насыйп булса иде. Ва саллаллаху тәала аля хайри халқихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмәгин. Бөтен салаватларыбыз пәйгамбәрбезгә, бөтен мактауларыбыз Аллаһта булсын. Сау буллашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.